узган елга кебек уҗым инде ул 15 елга бер генә булды республикада. Тоташ, ямь-яшел келәм кебек чыкты яздан ук и нак шушылай каплап алды мотор итеп. Үткән ел шул уҗым коткарды да инде безне. Уҗым практически 1 миллион тоннага якын өстәмә бирде. Көзге культуралар. Менә үткән ел шәшеп бу ел уңыш астында була торган уҗым белән ни өчен була чыкты дип саныйсыз? Дамир. Мен нәрсә әйтәм, бер башы бар. Көзге будай шешкәндә таркалады бит инде. Ягы дип булмаган эшләргә мишә итте. Буның башта башлаган җире нормаль, битергән җире теге соңрак битергән җирендә начаррак. Бер 20 гектар үстәп шешәсе. Мен теге ата-бабадан калган шеше вакыты бар бит инде. Шул вакытны буздың исә уҗым бузасы булай берим инде. Язда? Нәрсәсе белән? Кар узап торды бит инде. Заводта да башта. Узап торды, кар бетмәде. Завода салкынга китте бит инде. Ана шуның белән үзендә үзе теге әйтәйне. Миңа нинди мөрәҗәгатьләр булды дипләр. Лимит банкларга барсаң, хәзер лимит юк диләр бит, 5% бага. Хәзер техника Ул кешене котырту өчен генә бер тавыш чыгара торган. Тегесе дә бит шулай булды дип Кемнең банк кашуы бар? Кем быел аласы килгән, шул әле Иң алдан документны оештырып илтеп бирделәр. Мин бөтен документ Минсельхоз Россия сау. беренчедә карап. Безнең 5% кредитка иң ахырдан гына килеп эләкте. Акбарста алдылар бит нәрдә? Акбарс ул 5% соглашениегә иң ахырдан гына килеп керде. Монда эшләргә кирәге 55-56 миллиард кредит алдылар 5% гына. Бу итә агрессиялы алды, мин агрессиялы белән түгел. Син кем беләсең? Басып тора 22 февральдә 3 миллионга bütün документлары үткән. Россельхозбанктан шулаймы? Коммерческий хотя бы Кредит мәсьәләсендә бер нәрсә дә эшли алмый. Сез берне суксагыз, икенче ягына мин истеп сугам шуның белән. Банкир кайда? Беренче булып кайсыз? Район эшкәйбә тупланган. Язгы кыр эшләре барышына бик актив рәвештә дым каплату бара. Инде хайраңына мәйданнарда шәшү эшләре дә башкарылып килә. Менә җиңү көненә бөтен планлаштырылган орпа мәйдандарын шәшү тәмамлап киләбез дип шандыралар. Һәм 15ләре тирәсенә менә шул нак без куйган бурычлар буенча шәшүне гомумән тәмамлау дигән шундый максат белән эшлиләр. 400-дән артык берәмлек техника районның басу кырларында. Бу мәсьәләдә әлбәттә хупларлык һәм мактарлык эш. Икенче яктан караганда менә быел биредә генә түгел, республиканың бик күп урыннарында безнең бәлки үткән елгы уҗымнарның матур күренеш белән чагыштырганда күңелдә бер никадәр төшенкелек уятадыр инде. Быел уҗым культураларының язгы чыгышы, аларның бүгенге хәле әлбәттә мактанырлык түгел. Исәннәр алар күбесе бәлки көзге чордагы дым җитмәү белән һәм шуның аркасында соңрак тишелеп чыгу белән дә бәйледер. Гомумән республикабыз буенча безнең уҗым культураларының язмышы, аның технологик нечкәлеге турында безгә галимнәр белән дә һәм тәҗрибәле белгечләр белән дә бик нык киңәшеп, аның тирән сәбәпләрен табарга кирәк. Менә бүген Актанышта да югыйсә инде без районда иң югары игенчелек культурасы төбәге дип саныйбыз һәм бик күп районнарны республикага бирегә алып килеп өйрәттек. Шулай булуга карамастан менә уҗым культуралары белән биредә мактанырлык түгел. Бигрәк тә будай белән көзгө арыш уңайрак, матуррак менә безнең сөйләшә торган урында да арыш басу субханалла матур күренә. Әмма көзгө муллык өчен көзгө будайның да мулдан уңыш бирү кирәк. Булай район гадәттәгечә тупланган, үзенең югары маркасын мин саклар дип ышанам. Менә монда җитәкчеләребез берничә сорау күтәрде. Аларны хәл итү буенча мәсьәләләрнең бар төрлесе бары тик сораулар авыл хуҗалыгы предприятиеләренең шәхси эшки ихтиҗларын гына канәгатьләндерү турында да нефтьчеләр белән мөнәсәбәтләрдә үзегез шаһит булдыгыз инде. Әлбәттә республикабызның тормышын киңрәк, кысаларда карарга кирәк. Йөри торган юллардан, ашый торган ризыктан, социаль мәдәни мәсьәләләрнең инфраструктураның шәгыль ителүеннән дә
милекне менә рәсмиләштерү буенча егетләр дөрес проблема күтәрәләр. Мин аларны гаепләп әйтмим, бу егетләрнең, җитәкчеләрнең биредә үз эшләрен тирән белүләре белән бәйле. Аны өстән генә эшли торган хуҗалык җитәкчеләре бәлки күтәрмәс тә иде ул проблеманы. Бу яктан караганда җегетләрнең булдыклыгы турында, аларның фикерлеге турында сүз бара. Мин әлбәттә төрле безнең ведомстволардагы юристлар белән махсус эш группасы булдырып, киңәшеп берәр чарасын, методик чарасын эзләргә тырышып карарбыз без аның рәсмиләштерү буенча. Ул кирәк мәсьәлә. Егетләр күтәрәләр менә бу федераль министрлык быел игълан иткән проект 5% кредитлар турында. Ул мәсьәләне хәл итмәде, тавыш кына чыгарды. Ризасызлык бик күп булды. Әмма аның киләчәге, мәсәлән, безнең Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан аны хәл ителә торган әйбер түгел. Аның өстенә менә шәхси хуҗалыкларга ташламалы кредитлар буенча ул проект безнең федераль министрлык тарафыннан туктатылган килеш. Бар менә шундый мәсьәләләр, җавап табып була торганнары, җавапны федераль хөкүмәттән көтә торганнары. Шунсы менә канәгатьләнү тудыра, егетләр битараф түгел. Алар эш турында уйлыйлар, борчылалар һәм үз җирләрендә нәтиҗәләр эшләргә тырышалар.